Казан ипподромы бүген атлар туягы тавышыннан гына түгел, башкала халкы һәм килгән кунакларның шаугыр килеп бәйрәм итүеннән дә яңгырап тора. Аларны кунак итү өчен 4000 кешегә җитәрлек шурпа, пылау әзерләнгән, 300 литрлы самоварда чәй кайнаталар. Татар халкы гомер-гомергә ат яраткан. Бу ат ярышларын карап, алар өчен шатланып, төшеп калганнар өчен киенеп үтерәбез. Bizim авылда туыбыз кеш, ул атлар bizim горурлык булып тора. Һәр вакытта машина алмады, без һәр вакытта ат белән йөрдек. Именно атлар шундый менә матур итеп чабалар балалар. Аларны карарга яратам. Милли ашсулардан Рөстәм Миңнеханов та авыз итте. Алар күргәзмәне Марат Әхмәтов белән бергә карадылар. Кемдер атта йөри, балалар өчен уеннар оештыралар, ләкин иң кызыгы атлар чабышлары белән башлана. Биредә исә барысы да көтеп алган һәм иң мөһим дип саналган чабышларның берсе уза республикадан гына түгел, бөтен Россиядән иң оста җайдаклар һәм иң җитез чабышкылар Татарстан президенты бүләге өчен көч сынаша. Аның күләме 3 миллион сум. Доминик Стар, Князь Юсупов, Акбуз аттар, әлеге атлар ярышта иң көчлеләре саналалар. Барысы да Татарстанныкылар. Көндәшләре Оренбург, Самара, Волгоград, Чиләбе һәм Свердлов өлкәләреннән 2 чакрым 400 метр араны безнең республикадан Акбузар Стар кушаматлы ат тизрәк узды. Ул Татнефтьнеке. Эмоции, это эйфория. Бу бик зур дәрәҗә, атка үземә ышанган кебек ышандым. Юкка булмаган. Ул үзен иң көчлесе һәм иң җитезе икәнен исбатлады. Очень жеребец достойный, я верил в него. Бүген ипподромда 18 чабыш узды. Казан ипподромы кубогы, нефтчеләр көне уңаеннан аерым чабыш, Татарстан горурлыгы премиясе һәм башкалар. Аларның премия фонды 7 миллион сумнан артып китте. Индилә Хөсәйнова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы.